Хайырлы окучылар. Компьютерның программ тәэминаты, систем программ тәэминат һәм программалау системалары турында теманың практик өлешенә күчәбез. Беренче бире, кушымталардагы дөрес исемне сайлагыз. Дөрес җавапны тикшерегез. Демәк, график редакторы булып безнең Microsoft Paint тора, браузер Opera, уен безнең Sapeur, архиватор безнең WinRAR, текст редакторы Microsoft Word. Келесі бирем, таблицаны тутырыгыз. Программ тәэминаты архиватор, текст редакторы, электрон таблицасына кайсылары кирә? Җавапны тикшерегез. Демәк, архиватор безнең WinRAR, текст редакторы блокнот, электрон таблица Excel. Өченче бирем, мөстәкил рәвештә түләүле программаларны таратырга ярыймы? Дөрес җавап юк. Дүртенче бирем, санап киткән программаларның кайсысы сервис программаларга керә? Дөрес җавап Kasper антивирусы. Шуның белән укучылар безнең дәрес тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.